Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда сезне мен Ләйсән Ханова сәламлем. Бүгінгі төп темаларыбызга кыскача күзәтү тыңлагыз. Җәмәгать транспортында кондукторлар булмау түләүдән азат итми. Ни өчен шәһәрдәшләр үзләре дә белмичә куян булып йөри, Гүзәл Шихапова ачыклады. Закон бозуларның иң күбе Чаллыда, АСАГы полислар турында уртага салып сөйләштеләр. Бассейнда балаларны су куендырабыз, душта балаларны куендырабыз. Эсселектән саклану өчен һәркемнең үз җае, кызу һава торышы кайчанга кадәр дәвам итәр. Чаллы студенты Россия спортчысы Алексей Денисенко Олимпия уеннарында көмеш медаль яулады. Тэквондо остасы белән бергәләп горурланабыз. Шәһәрдә зур автобуслар инде бер елга якын йөри, әмма пассажирлар кондукторсыз транспортка һаман ияләнеп бетә алмый. Кайберәүләр куян ролен кулай күрә, ягъни билетсыз йөри. Бүген трамвай һәм автобус линияләрендә контроль хезмәте эшләде. Алар белән бергә безнең иҗат төркеме дә ауга чыкты. Молодой человек, билетик. Спасибо. Трамвайда йөрүчеләр белән сөйләшү озакка сузылмый. Бүгенге контроль вакытында билетсыз бер пассажирда очрамады. Бирдә куян булып йөрү мөмкин түгел ди шәһәрдәшләр. Кондуктор шунда ук килеп җитә. Подхожу, покупаю билет. Вернее, кондуктор сам подходит. Кондуктор сразу подходит. Даже не успевающий сесть, она уже подходит. А если бы не подошла бы, купили бы? Ну как же? У меня такой возраст. Я не могу зайцем ездить. Мне стыдно. Ну, в течение две. Ну, вообще, как кондуктор подойдет, конечно. Как быстро. Мне кажется, я уже не помню, когда я зайцем ездила. Если только в ранней молодости. Әмне автобуста йөрүчеләр куян булуларын үзләре дә белмәй, кагыйдә буенча билетны бер тукталыш барган арада ук алырга кирәк. Әмма шәһәрдәшләр транспорт хезмәте өчен автобустан чыкканда гына түли. В автобусы все-таки пришли пассажиры, которые... Автобусларда озак вакыт газельда йөреп ияләнгән пассажирлар йөри башлады. Анда билетсыз йөрергә, ахырдан гына түләргә өйрәнгәннәр. Шуңа күрә аларга икенче системага яраклашу кыен. Мы при выходе Мы даже заходим в эту дверь и выходим, отдаем деньги. Дөрес искәрмәләр дә бар, әмма бу сирәк күренеш. Я по транспортной карте билет покупаю. Всегда при входе? Всегда при входе. Бывает при входе, бывает при выходе. Но мы всегда билечиваем. Со временем сами воспитаются. Пассажирның төп документы билет. Шоферга акча түләү белән үк ул чек алырга тиеш. Водитель, почему вы билеты не даете? Пассажир акча түләгәннән соң да чек бирмәүче шоферлардан дисциплина җаваплылыгына тарталар. Электротранспорт оешмасында дистәләгән автобус йөртүче шул сәбәпле эштән азат ителгән. Билетны вакытында алмаган пассажирлар да кисәтү белән генә котылмый. Алар 300 сум күләмендә штраф түләргә тиеш була. Транспорт предприятиесе автобусларга кондукторлар алырга җыенмый. Башка шәһәрләр тәҗрибәсен өйрәнгән чаллылар да үзләре аңлап билет өчен акча түли башлар дип ышана. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. АСАГы полислары белән иң күп проблемалар Чаллыда. Бу хакта башкарма комитет Роспотребнадзор именият компанияләре катнашында узган очрашуда Милли банк вәкиле Марат Шәрифуллин белдерде. Шәһәрдә офисларда, полисларда җитми. Машина йөртүчеләргә өстәмә хезмәтләр тагалар. Именият компаниясе җитәкчесе иминиятләштерүчеләр өчен җаваплылык арта, а полис бәйләре моны акламый дип белдерде. Оешмаларда дөрестән дә полис бланклары җитми. 2017 елдан исә автомобиль йөртүчеләр полисларны электрон формада башлаячак. Иминиятләштерү өлкәсендә проблемалар туса, экраннардагы телефон номеры буенча шалтыратырга мөмкин. Милли банк белгечләре киңәшләр белән ярдәм итәргә әзер дип белдерә. Имениятчылар гына түгел, әҗәтлеләр дә күзәтү астында. Бүген башкарма комитет журналистларга жер участокларынан файдаланган өчен аренда түләмәүчеләр турында тулы мәгълүмат тапшырды. Аларга суд карарлары бирелгән инде. Исегезгә төшерәм, узган дүшәмбе, эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэры бурычлыларны тәнкыйтьләп чыкты. Аларның тулы исем фамилияләрен киң җәмәгатьчелеккә җиткергә күрсәтмә бирде. Кара исемлектә шәхси эшмәкәрләрдә, эре предприятиеләрдә бар. Алар арасында Экспо регион Закамья, Чаллы коммуналь хуҗалыгы, пассажир автотранспорт комбинаты һәм башкалар барлыгы 100дән артык предприятие. Шәһәр казнасына аренда өчен түләмәүчеләрнең тулы исемлеге белән сез ВКонтакте челтәрендә безнең рәсми төркемебездә таныша аласыз.
Башка темаларга. Мектепте балаларына йөзәргә өйрәтәчәкләр. Республика президенты шундый күрсәтмә бирде. Белем бирү учреждениеләрендә балаларны йөзәргә өйрәтү дәрәҗәсен билгеләячәкләр. Рөстәм Миңнеханов бияләү индикаторын булдырырга кушты. Хәзер моның өчен норматив база әзерләнә. Бу күрсәтмәнең төп максаты сулыкларда балалар үлемен булдырмау. Җәйнең соңгы 2 аенда гына да Татарстанда 4 бала суга батып үлде. Президентның әлеге карарын шәһәрдәшләр хуплап кабул итте. Очень часто дети погибают на море, на реке, поэтому обязательно надо учить плавать. И так как в этом возрасте еще у детей идет искривление позвоночника, появляется сколиоз, нарушение осанка, очень слабые мышцы. Я вот не умею плавать, у меня в школе не было уроков плавания. Yüzde bilem indi özümçe. Балаларга өйрәтергә кирәк дип уйлыйм инде мин. Мәктәптә керсә дә бик әйбәт безнең балалар минем менә җөрделәр 52нче комплекста дельфин дигәннегә җөриләр укыганда. Жүзә беләләр үзенчә бик яхшы ни дип уйлыйм инде мин. Кирәк сәламәтлек өчен, файдалы өчен. Быелгы җәй айрыуча эссе булды. Һава торышы дөнья рекорды куйды. Бүген дә республикада урыны белән термометр баганасы 36, хәтта 38 градус эсселекне күрсәтте. Белгечләр бу көннәрдә кояш нурларында азрак булырга, сәламәтлеккә игътибарлы булырга киңәш итә. Шәһәрдәшләр эсседән ничек саклана? Хәбәрчебез Гүзәл Шихапова сюжетында. Уенчык балалар бакчасында эсселектән котылу җаен тапканнар. Көн сайын Нептун көннәре уздыралар. Иртәнге 10-нан башлап нәниләр өчен су процедуралары оештырыла. Бассейнда балаларны су куендырабыз, душта балаларны куендырабыз, балалар йөзәргә дә өйрәнәләр, ширләмәскә дә ул бик әйбәт. Балалар инде көн сайын башларына киеп киләләр. Без аның өчен бик аларны игътибар итәбез, су чиртәбез. Когда брызгают, хорошо. Мне весело, из-за этого мне нравится все, а потом я веселюсь, купаюсь в бассейне. Мне нравится, потому что мне не будет слишком жарко. Су дөрестән дә эссе көндә айрыуча файдалы ди табиблар. Кеше тирле, шуңа күрә организмны су белән күбрәк тәэмин итәргә кирәк. Авыруларга исә табиб биргән даруларны вакытында эчәргә киңәш ителә. Табиблар әйтүенчә, шәһәрдәшләрне кояш сугу очраклары күзәтелмәгән, ә менә артык күп кызынып тәннәре пешкәч, ашыгыч ярдәм чакыручылар дистәгә якын. Җәен ашыгыч ярдәм хезмәте көн саен 500-600 чакыру кабул итә. Эсседә йөрәк һәм хроник авырулардан интегүчеләр үзләрен бигрәк тә начар хис итә. Она чует да сердцем, нам чует сердцем. Адрес какой у вас? Эсселектән кайбер кешенең башы әйләнә, йөрәге еш тибә, күз аллары караңгылана, аңнарын югалтулары да бар. Урамда хәле китеп утырган кешеләр очраса, аларга беренче ярдәм күрсәтергә кирәк ди табиблар. Нужно его, если есть возможность, во-первых, уложить. Мөмкинлек булса, зыян күргән кешене урынга яткырырга кирәк. Су булса, өстенә сибәргә. Салкынрак җилләнеп торган бинага күчерү хәерле. Әлбәттә, эчәргә су бирү, ашыгыч ярдәм чакырту мөһим. Эсселек тагын берничә көн дәвам итәчәк ди синоптиклар. Бары тик киләсе атна ортасында температура 25 градустан түбән төшә башларга тиеш. Явым-төшемнәр дә шул вакытта көтелә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Аномаль эсселек аркасында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы кайбер юлларны яба. 19 августтан 26 августка кадәр авыр йөк машиналарын М7, Волга һәм Казан-Оренбург трассасының кайбер урыннарына кертмәячәкләр. Чикләүләр иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр гамәлдә булачак. Тэквондо остасы Яршалы педагогия университеты студенты Алексей Денисенко Рио-де-Жанейрода үтүче олимпиадада көмеш медаль яулады. Финалда ул Иордания спортчысы Әхмәт Әбүгавышка оттырды. Исәп 6-10. Бу Олимпия уеннарында Россия тэквондочылары тарихында тәүге монда җиңү. Ә инде алтын түгел, көмеш медаль яулавын спортчы финал алдыннан тәнәфеснең шактый зур булуы белән бәйли. Алексей Денисенко 2012 елда Лондонда узган олимпиадада бронза яулаган иде инде. Ул тумышы белән Ростов өлкәсеннән. Анда аның ата-аналары яши. Алексей Чаллы вузында укуын дәвам итә. Алексей белгәнегезчә инде ул
12 жылда Лондонда бронзовый призер болды. Қазір енді, конечно, біз алтын күткен едік, енді серебро алды. Әлі ол бек перспективный яш спортсмен, но 20 жылға біздің ойлау бойынша ол бірінші претендент болачак Олимпийский ойындарына, и біздің ойлау бойынша алтын алып қайтар енді ол. Алексей Денисенко енді Олимпия ойындарында медальлер яуласа, яш тыквандошылар да сынатмый. Нальчик шәһәрендә яшүсмерләр арасында тыквандо бойынша Россия біріншілігіне ярышлар узды. Анда 55 федерациядан 600-ге якын спортчы катнашты. Республикада анын 42 кеше яклады. Алар арасында шәһәрдәшебез дә бар. 16 яшьлек Илназ Закиев тыквандо белән 9 ел шөгыльләнә. Беренче сыйныфта укыганда ук бу спорт түрі турында аңа тренер сөйләгән. Шәһәрдәшебез бу өлкәдә үзен сынап карарга уйлый. Илназ тыквандоны сайлап ялгышмады ди тренерлары. Юниорлар арасында Россия беренчелегендә ул 3-нче урынны яулады. Когда я занял 3-е место, мне даже не верилось, что вот. 3-нче урын алгач, мин моңа бик тиз генә ышана алмадым. Төш кебек иде. Хис кичерешләр әйтеп бетергесез. Ярышканда авыр әлбәттә. Җиңүемне белгәч, барлык авырлыклар да онытылды. Нальчик шәһәрендә ярышлары 5 көн барды. Тренер нәкъ менә Илназга зур өметләр баглаган идем ди. На данный момент уже стал членом сборной России. Хәзер Илназ Россия җыелма командасы составына кертелде. Быел ул Татарстан чемпионатында беренчелеккә иреште. Идел буе федераль округында беренче булды. Хәзер Россия беренчелегендә дә мактаулы урын яулады. Спортчыларның узак ял итәргә вакытлары юк. Шәһәрдәшебез сентябрьдә Россия җыелма командасы составына чыгыш ясаячак. Ул Ванкувер шәһәрендә узачак. Илназның максаты спорт мастеры дәрәҗәсен алу. Бүгінгі менә шулар, юлларыгыз файдалы үтсен дигән теләктә мин сезнең белән саулашам. Исән-имин булыгыз.